Рафикова Алсу. Укытышым. Акимжан Халиков, укытышым. Бары быза бергене, белмим нишек өлгерә, уже шундый сөйкемле, нәкәнием шикелле, шат йөзле укытышым. Күңелемә иң якын кеше ул, шуның өчен. Ул минем укытышым. Шатлыгыма сыйына, гайрым булса кыйна, көндарылып иләшеп, илтә белем иленә, кадерле укытышым. Анан галим бер көндә, юк сыман шуның өчен. Ул минем укытышым. Кырда иген иксәм дә, галим булып китсәм дә, ул булыр гел уемда, маяк булыр гел уемда. Сөекле укытышым, анага мин гомергә бурычлы шуның өчен. Ул минем укытышым. Спасибо.